Biz düverek isterimizni başladı жібереміз. Һәм безнең бүгенге темабыз ул дәүләт һәм волонтерлар. IT тармактагы татар теле ни хәлдә дип атала. Һәм таныштырып китик инде безнең кунакларыбыз белән. Безнең Рөстәм әфәнде ул Җанисән исемендәге гимназиядә. Мәҗән исемендәге гимназиядә килде. Һәм ул үзләренең мәктәптәге онлайн проектлар турында сөйләп торды. Райнур Хасан Бөтен дөнья яшьләр форумы представителе һәм шулай ук IT белгеч. Һәм менә безнең Тәлгать Хөснетдинов ул татар телендәге китапларны цифрлаштыра иде. Исәнмесез. Ул безнең белән онлайн форматта. Һәм тагын бер егетебез әзгенә тоткарлана, ул Телеграмны татар теленә тәрҗемә итүгә эшләде. Һәм менә беренче сорабыз шундыйрак нәрсә ул Татнет бүгенге көндә ул нинди материаллар бар, нәрсә чыгаралар анда? Әйтеп, үзегезнең фикерләрегезне әйтеп китегезче. Менің үшін Татнет татар тілінде болған сайтлар, шулда YouTube булыр. Теге нокта татар домен анда эшләнгән сайтлар. Теге общем словами әйтсәк, шулайрак. Мәсәлән, Ачык университет сайты, Татмедианың Татаринформ, татарча язучы, интернет. Минем өчен бу әйбер ул Татнет дип фикер. Алар татар домены белән бәйле сайтлар, бөтенсе дәүләт, күбесе дәүләт белән бәйле бит инде. Димәк, кешеләр үзләре, волонтерлар, гади кешеләр үзләре ничектер бик актив түгел булып чыга. Мин фикер итәмен, мәсәлән, безнең проектларыбыз аларда шул татар доменында тегендә нидер дөрес аңламасам, ограничение юк, аны любой теләгән кеше сатып алга, мөһим ушкына булсын. Мәсәлән, шул түгәрәк өстәл, язабыз инглизчә, татар кертәбез. Әгәр дә буш икән, сатып алабыз. Дигәндә андый шикләү. Кемдер кулланамы менә шул Татаринформ, интернет һәм башкалар инде барыбер зур проектлар дәүләт белән бәйле бәлки шәхси проектлар. Мәсәлән, мин таныш ул иштәбе иске татар телен йөрү курсын. Там, мәсәлән, ул лисан татар. Ну, монда теге ни юк, шик юк. То есть дәүләт белән генә шикләнмәй. Кем теле юк. Мисалга татар домен аша сайт сатып алып, сайт эшли ала. Шул бераз белем кирәк кенә ничкән шул эштәгә. Бездә дә үзебездә мәсәлән бер максат бар. Всем добрый день. Егиз әфәнде, Мин davam etsem буламы? Минемчә Татнет ул бүгенге көндә интернетта һәм булман яңа технологиялар татар телен куллану. Мәсәлән, бер тармак ул Википедия тармагында тутыру өчен анда ул теге мәкаләләр генә түгел, анда бар. Ну, әйтик, аналог Big Data, больших данных, һәр бер населенный пункт татар телендә булса, мәсәлән, базада ул автоматик рәвештә o'zi maqollarda teziga ko'rsatamiz, menga qisqacha ma'lumot, площадь, boshqa. Ham ko'pdan tug'ilgina Fanlar akademiyasi masalan chegirdi распознавание ham синтез татарской речи. Demak, bugungi kunda biz klaviatura bilan yeb qina turib, aytib qinamni tatar tilida tekst yozamiz. Ham shulay ul yozilgan tekstni tatar tilida o'qiy oladi. Elekda андай adamlar ясап караганнар, но сифатына моны мәсәлән күпкә сурат. Минемчә ул Татнет шул күләмле бөтен технологиялар татар телен куллану. Тәлгать әфәнде, сез нәрсә? Мәскәү татарлар әйбер иде. Аноnim чыкты, теге танышу сервислары, ну, теге Windows'ны татарчага тәрҗемә итү эшләре булды. Аннары Харибыз, и оказывается, Telegram татарча даже акча бүлеп чыгарылган, но татарчага тәрҗемә ителмәгән. И вот как раз без
ушул үз Илгиз әфәнде үз теләге белән тәрҗемә башлады. И интервью алганда ул әйткән, что на ваш взгляд не существует сегодня единой системы экосистемы татарской. Ну вот бу фикерне бераз ачсагыз. Ну, аннары азмы күпме сезнең белән дә аралашкачтым һәм бер-ике татарча чарага барып алгачтын мин аңладым инде әзерәк ашыгыбрак икән әйтүемне. Ләкин шулай да әйтеп булмый, тулаем шундый файдалы булган экосистема бар дип алай әйтеп булмый. Вообще әйтеп булмый. Һәм бу күренеп тора, хәтта кешеләрне үзара аралашканда шул интернетта алар күпчелек терминнарны я уйлап чыгара, я русчаны ала. Монда инде беркемгә дә ачык ясамын дип уйлыйм. Я русчаны куллана, я инде бөтенләй русча сөйләшә, шуның билгесе инде. Шул татарча интернетның бик үсеше, ну, дәрәҗәсе түбән әйтеп инде. Ул экосистема нәрсә дигән әйбер? Экосистема, менә мин үзем ничек дип әйтим инде. Әллә нинди тел белгече дә түгел, кемәле интернет белгече дә түгел. Мин үзем инженер һәм моны әгәр дә инженер мәсьәлә дип мисал китерсәк, татарча интернет ул менә телнең кулланышы була аңларга ничек итеп телдә мәгълүмат белән алмашыну нинди тизлектә бара. Мәсәлән, менә шул килобайт минутына, секундына күп бара. Менә шул сүзләрне тапкырласак, сүзләр бит инде күпмедер билгеләнеп тора, әйме? Һәрбер билге байт, мәсәлән, бер байт. Менә кеше сөйли, ул барыбер нинди тизлектән сөйли, ул тизлектән югарырак сөйли алмый. Чөнки аны аңлап та булмый, үзенә дә була сөйләргә. Һәм нәтиҗәдә безнең татар теле белән алмашынуыбыз шул менә сөйләм тизлеге белән генә кулланыла ала инде, әйме? Менә интернетны алсак инде, анда инде бөтенләй. Һәм шуңа күрә инженерлый мәсьәлә итеп карасак, аны безгә үстәргә кирәк аның кулланылу тизлеген инде. Һәм моның өчен безгә ясарга кирәк татарча ничек дип әйтим, точки входа аларны яхшыртып, мөмкин кадәр уңайлатып ясарга кирәк аларны. Менә шунда инде була инде татарча интернет. Шулай дип аңлыйм. Белмим, аңлаттымы юкмы? Үземне күрәм. Точка входа бик аңлап. Бу уннан карасың. Ну, минемчә, монда мәктәпкә генә мәктәптә ничек дип әйтим инде. Монда кешеләргә эшләргә кирәк. Монда мәктәптә өйрәтсеннәр дип кенә калдырып булмый, минемчә. Бәлкем хәзер һәрберебез үз проекты турында сөйләр и Мен шуны сорамакчы идем, безнең теге нәрсә булдырылмаган турында күп сөйләп була инде, әмма безнең булып чыга, нинди яхшы, уңышлы проектлар бар һәм монда. Минем исемем Талгат Хаснетдинов, һәм мин татар теле активисты. Мин милли мәгариф хәлиф һәм татарча китаплар сатыштыру белән эш итәм. Минем проект бар, татар электрон китабы. Һәм шул проектта мин татарча китапларны цифрлаштырдым. Күбрәк соңгы вакытта мин күбрәк игътибар татарча дәресләргә игътибар бирәм. Чөнки күп татарча дәресләр соңгы вакытта кулланыштан чыкты. Мәсәлән, элек яңа стандартларга фокуска кертүгә хәтле татар мәктәпләрдә рус теле һәм рус әдәбияты татар мәктәбе программасы буенча укытыла иде. Хәзер ул программа бөтенләй юк. Элек, мәсәлән, татар мәктәпләрдә өлкән сыйныфларда татарча белем бирү иде. Хәзерге вакытта шулай рус телендә. Һәм әлеге дәреслектә, әгәр алар рус телендә яңа басмалар дөньяга күрә басып чыгара, аннары мәктәпләргә таратыла. Татар мәктәпләрдә аны үз проектка бирдем. Чөнки нәкъ шул татарча дәреслектәрдә татарча кирәкле терминологиясы бар. Һәм кем шул татарча дәресләр буенча белем алды, ул татар теле иркен рәвештә белә. Шуңа күрә мин әйтәм, кем татарча белем алды,
шул кеше журналист, редактор, шагыйль, яки язучы эшлей ала. Менә мин үзем берничә ел элек үземә сорау бирдем. Бармы татар язучылар, кем ахырчыкта бір-ике китап ахырчыкта басылып чыгара? Бармы алар арасында кем рус мәктәбендә һәм шәһәр мәктәбендә үскән? Ул язучылар юк дияр. Ярый, бар Фатих Әмирхан. Ләкин ул кашын 19 гасыр ахырында Казанда үскән һәм иске татар бистәсендә. Иске татар бистәсе шул ук вакытта анда бер татарлар яшәгән. Һәм Казанның рус һәм татар части бүленгән иде. Ярый, бар тарих бар. Ул Казан янында bir авылда үскән, ул авылның исеме белмим, ул хәзер вакытта Казанга кергән. Менә ул да шәһәр мәктәбеннән әйтеп була. Ләкин менә ничек 20-нче гасырның икенче яртысында яки 21-нче гасыр башында андый кешеләр юк. Барысы да чын татар авыллардан. Менә һәм шуңа күрә мин шул дәресләрне цифрлаштырып бирәм. Һәм икенче минем игътибарым нәрсәдә? Бу татарча тәрҗемә матур әдәбиятында. Чөнки әгәр дә без хәзерге вакытта Татарстан китап җыяты китабына керсәбез, анда тәрҗемә китаплар арасында бик әз. Ярый, соңгы елларда ничек мин беләм, анда Пушкин, Некрасов, Лермонтовның яна тәрҗемәләре басылып чыкты. Ләкин ул тәрҗемәләр Совет вакытында, аеруча 50-80 елларда күпләп басылып чыгара иде. Мәсәлән, бар Пушкинның 2 томлыгы, яки Сугыш һәм тынычлык романы. Ул китаплар 50 елларда басылып чыгып, яна басма күрмәде. Шулай итеп, хәзерге татар укучы ул тәрҗемә китаплар белән бөтенләй таныш түгел. Ярый, мин татар мәктәпләрдә булып, кай вакыт аларны иске китаплар арасында тапкан идем, аларны вакытлыча алып цифрлашкан идем. Әйе, мине гомумән гади татар матур әдәбияты цифрлаштыру кызыклы эш. Алар бөтен мәктәп, гади китапханәләрдә бар. Бу вакытта Татарстанда башка регионнарда бүленештер. Менә тәрҗемә дәреслектә аларны бит ничек? Аларны бит алмаштырып чыгара. Шул вакытта матур әдәбияты. Мәсәлән, рус телендә алар һәр вакыт басылып чыга, ел сайын төрле нәшриятлар белән, хәтта төрле илләрдә. Татарчалар бер вакыт басылып чыкты, һәм шул белән бетте. Шуңа күрә элек безнең әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз алар чит әдәбияты белән татар булмаган әдәбияты үз туган телендә таныша алыр иде. Хәзерге вакытта татар укучылары, минемчә, чит ил әдәбияты рус яки чит ил телендә укырга тиеш, чөнки аларның татарча басмалар бөтенләй юк. Шулай. В принципе, бу минем проектым татар китабы. Мин проект татарча дәреслектәр белән эш итәм һәм татарчага тәрҗемә матур әдәбияты белән. Рәхмәт. Мен тема безне бәле булган. Бездә андай без нинди юл сайладык, без ул китапларны таратабыз регионнарга. Вакыты чыкты, чөнки аларда ихтияҗ бик зур, аларга таратылмый, менә бөтен кирәкле күләмендә шул юл белән чыктык бу мәсьәләдә. Икенче Сез регионнарга тәрҗемә дәресләрне таратасыз, яки татар теле һәм әдәбиятыннан. Чөнки хәзерге вакытта Татарстаннан кала татарча белем бирү фәннәр укыту хәзерге вакытта юк. Белеп 60-70 елларда, кай вакыт хәтта 2000 еллар турында әйтәләр. Ул нәрсә бар иде. Хәзерге вакытта тәрҗемә дәресләр алар Татарстанда бина туган. Башка төбәкләрдә татар теле һәм әдәбият фәннәр кебек бина укытыла. Башка фәннәр бит русча күрә. Шулай чыкты. Юк, карагыз, бездә бит икенче татар гимназиясе булгач, без бөтен фәннәрне рус теленнән һәм литератураның башка татар телендә укытабыз. Демәк, бу бездә дәресләр бар, алар бәлкем дәреслек булмаса да әсбәп буларак килә. Бездә һәрбер балага ике телдә дә дәреслек бар, чөнки без кануннарны да бозмаска тиеш.
һәм набу дәресләр ничек әйтәсез, ул татар теле әдәбият кына түгел, ул бөтен фәннәр, физика, химия, математика һәм башка. Һәм акрын гына бу сораудан алга таба барып мин үзебезнең проектка күчер идем. Ул атала татарча онлайн мәктәп. Нәрсәдән ул тора? Безгә ул фикер килде нәкъ 2020 елларны, качан без бөтен мәктәпләр дистанка күчкәннәр иде, эпидемия вакытында. Һәм ул вакытта бу дәресләр мәсьәләсе бик актуаль булды, чөнки анда төрле платформалар тәкъдим итә башладылар мәктәпләргә. Сберкласс, школа 2035 анда дистант форматта эшләтелгән. Һәм ул платформада татар теле юк иде инде, аңлашыла. Һәм без бу проектка ничек килдек? Ул беренчедән, мәсәлән, бу дәресләр мәсьәләсен ниндидер дәрәҗәдә шиша инде. Хәзер тегелрәк таныштырамын. Икенчедән, ул укытучыларга, яшь укытучылар киләләр мәктәпләргә, милли мәктәпләргә. Аларда тәҗрибә юк. Мәсәлән, үзләре андый мәктәпләр укымадылар, я гомумән теге яшь укытучы булганга, ничек бу фәннән, мәсәлән, физиканы ничек татар телендә биреп була. Бездә параллель рәвештә остазлык мәктәбе проекты бар. Анага кереп тормыйбыз инде. Һәм икенче, ул татарча онлайн мәктәп платформасында бездә һәрбер фәннән, һәрбер фәнгә инде идеал, шунага тырышабыз без барырга, видео дәресләр бар. Видео дәресләрдән тыш анда һәрбер дәрескә бар конспект, дәреснең конспекты һәм презентациясы. Бераз бу мин сайтны ачтым, бераз танышыйк. Сезгә күренәме анда? Күрәсезме? Ноутбукның эштәлеге. Ноутбуктагы мәгълүмат күренәме сезгә? Юк. Аз гына бәлкем булырга да раскырат. Штат Тайвань, шуннан күрә нин белмим. Бәлки монда демонстрация күрсәтәләр. Алай гына күрсәткен. Юк, просто аскарак төшерегез истәгәлешне. Алып ташлабыз. Төрле юнәлешләрдән математика, сөйләм теле үстерү. Безнең гимназия каршында бар мәктәпкәчә белем бирү төркемнәре, үзебезнең балалар бакчасы. Һәм анда укып чыккан балалар тоттырып безнең беренче сыйныфка керәләр. Мин сылтамаларны ахырда күрсәтермен, үзегез таныша аласыз. Так, алга таба барык. Мәсәлән, башлангыч мәктәпне татар теле керсәк, монда төрле темаларга, кыска гына ачып керик. Мәсьәләләрне чишү. Мәсьәләләр чишәргә. Намында мәгълүмат, татарда уникаль мәгълүмат булуы бик мөһим, чөнки тәрҗемә итеп кенә барсак, ниндидер әзер дәресләрне, ул анага ихтияҗ азрак. Монда булгач инде ихтияҗ дәресләргә, чөнки синусы 1/2 бу 30 градус диеш, 30 градусның синусы. Так, аннары инженер дәресләре, ул электроникага бәйле. Бездә мәктәптә мәсәлән истемә белем бирү рәвешендә робототехника, электроника бар. Без шул дәресләрне намында форматка күчерә барабыз. Так, уеннар бар, разработки, мәсәлән, диңгез сугышы мисалында хәл фигыль өйрәнәләр. Моны шулай кикләп дәрестә кулланып була. Мәсәлән, балага шулай диңгез сугышын әйтә, мәсәлән, D4. Анарга сыйпап игерәсез. Һәм команда сырау бирәсез, сыйпап игерәсезме? Хәл фигыль. Һәм ул икенче төркем әгәр дөрес җавап бирсә, дөрес була, дөрес җавап бирмәсә, бу хәрәкәтне күрсәтергә тиеш инде. Мәсәлән, сыйпап игереп алырга анда, я Бу башлангыч мәктәп. 5-6-га дәресләрдә кулланыла ул. 5-6 сыйныф. Менә кайда бу тема үтәлә, актив рәвештә. Шулай ук YouTube канал бездә бар, бөтен дәресләр анда йөкләп барыла. Бүгенге көндә 600 дәрескә якын җыелды инде, һәм 600 подписчик. Кайчан төшә башладыгыз? 21 елның декабрь айында. 22 елдан.
Мен узган елның җәендә генә белдем бу проект турында. Ну, без барда күйеу белән баштан контакт, аннары инде пиар. Чөнки күпер кирею белән баралар. Пиар көчле бара, сайтка кирасың, анда альянста юкта булып чыгай. Так, намындырак, демак алдагы планнар ул мобиль кушымта, берсе ул шул ук видеодәресләр һәм тестлар чишү мөмкинлеге, һәм икенче ул ниндидер әйтик образовательный уеннар. Бик гади гына, но балаларны кызыктыра торган шундый формат. Ул эшләй улай беләйме? Шул образовательный уеннар эшли торган беләйме? Укытуда. Укытуда андай әйберләр булыр. Аның барбар теге телефон белән инде яшиләр әйтеп. Балаларны дөрес юлга аз гына тарту. Безнеңчә дөресрәк. Берничә ел элек шул Кебек уза идем. Башта инде беренче тарих курсы булды. Шунда без танышып киткән идек. Мин шәхсән танышып киттем Айрат Фәйзрахман белән. Ул шул проектның җитәкчесе иде. Һәм шундай теге тәкъдим яңгырады. Теге Райнурайда син IT өлкәсендә укыйсың. Әйдә бу проектны цифрлаштырыйк. Калган кешеләр дә, чөнки бөтенесе дә офлайн йөри алмый, онлайн карый алсыннар дип, инде без бергә шундый бер проект башлап җибәрдек инде. Бүгенге көнгә кадәр 19 елның февраль ае иде. Башлап җибәрдек. 19 елның инде шул җәй ахырында, көз башында, көздә, көз көне без тәкъдим иттек univер.tatar сайтын. Анда кирип, татар телендә төрле фәннәргә курслар бар. Хәзерге көндә 25 курс ялгышмасам, төрле юнәлешләр буенча, тарих, әдәбият, безнең ясалма фәһем буенча курс бара, оратор усталыгы, финанс грамоталыгы курслары бар. Шул курсларга кирип, алар инде яздырылган, модульләргә бүленгән, кирдең, дәресләрне карадың, модульләр ахырында тестны үттең. Һәм бөтен курсны үткәннән соң шундый электрон сертификат бирелә. Кайбер курсларда сертификат об повышении квалификации бирелә. Вот, анда бу сертифицировано получается. Без бер оешма белән партнерлыкта, аларның лицензиясе бар. Шул партнерлыкта без аны бергә итәбез, үткәрәбез. Вот. Хәзер көндә без бу проектның гомумән форматын әзрәк икенче якка борырга телибез. Biz бик күп соңгы еллар упорно именно сайтка эшләдек, ләкин монда күбрәк бит инде контент, безнең 300-дән артык видео яздырылган. Аларны теге бай гына карый алмыйсың YouTube аша. Алар теге сайтка кирип, сайт аша гына карап була инде. Шуңа күрә без хәзер улыбыз әкренләп курсларны ачырга, чтобы массовый кешеләр карасын, теге сайт аша гына усын түгел. Вот, әгәр дә инде теге сертификат нәрсәләр теле икән, сайт аша усыннар, бай теге просто контентны карыйлар килә икән, YouTube'тан кирип тә карый алалар. Вот. Теләк безнең бар инде менә бу онлайн мәктәп булса, сез кызыклы фикер әйттегез, дистанционное обучение. Теге безне дә ничектер университет ягына бору, чөнки асылда бу теге милли университетның ниндидер бер этабы, шуңа бару этабы. Именно ниндидер теге әйтик магистрлык программаларын татар теленә тәрҗемә итеп, алар безнең платформа аша уздыру ничектер шундый теләк бар инде. Менә шундый безнең проектыбыз бар. Шул күпме кулланучы? Хәзерге көндә 7000 кеше системада утыра. Шуларның яртысы инде теге узып сертификат алган. Вот. То есть бер кеше анда мәсәлән әйтик 5 курсны узарга мөмкин инде. Вот. Ну 3000 ярымнан артык сертификат бар иде. Соң караганда. Вот шундый проект. Шәп проект. Гөләндәм карап тора, Ирәнә Фәхемне. Безнең тарихтан 2 курс бар, һәм 3нче курсны яздырга уйлыйбыз. То есть тарих уку ханнан алып Казан ханлыгына кадәр, аннары Казан ханлыгыннан алып революцияга кадәр, хәзер инде революциядан алып нигә хәзерге вакытка хәтле тарих курсын төшерергә теләгебез бар. Әдәбият курсы бар. Мәсәлән, ничек татар, гомумән әдәбият тарихы бар, шулай чирларга бүленеп. Аннары әдәбият буенча бездә ни бар? Лаборатория. Мәсәлән, кеше хикәя язарга тели икән, нәрсә эшләргә тиеш ул. Оратор осталыгы курслары бар. Аны театр артистлары белән бергә без эшләдек.
Мәсәлән, сәхнәдә сөйләргә теләгән бар икән, оратор булырга теләгән бар икән, син ничек дөрес чыгыш ясарга, нинди упражнениялар эшләргә кирәк икән, шуны өйрәнә аласың. Аннары мәсәлән финанс грамоталыгы без эшләгән идек 20 пандемиядан соң как раз бик актуаль булды инвестирование темасы. Ничек акча үзеңдә сакларга. Шул темага безнең бар иде. Ул сезнең График дизайн бар. научно-популярный формат идеме, менә шул финансовый грамотность турында? У теге, наверное, не прям научно-популярно, прям практически. То есть практически ниндидер инструменты. Ашарга приложение, акциялар. Шундыйрак. График дизайн мәсәлән бар. Теге Photoshop'та, иллюстраторда ничек ниләр төшерү. Шундый практически. Mass Effect'ны, тоже бетермәдем. Татар теленә кердем инде бер 19 елда багу башланды минем Википедиядан. Аннары шулай Википедиядан йөреп, аннары шулай электронный телеграмма эзли башладым. Мин дә самак идем телеграм бот Википедия өчен. Һәм уйлаган мен татарча да ясарга. Татарча Википедия өчен татарча телеграм бот инде. Карадым анда бөтен нәрсә русча, һәм болай гына гади татарчалаштырып булмый. Эзли башладым, аннары таптым бер төркем, анда татарча тәрҗемә итүчеләр белән инде телеграмны. Анда бераз тәрҗемә иттем, ләкин анда миңа ошамады аларның кайбер сүзләре. Тәрҗемә вариантлары инде. Мин анда тырышкан идем анда беренче шул админнар белән керергә инде контакты. Алар миңа җавап бирмәделәр һәм мин үземнең аерым мине башладым шулай проектны. Проект дип әйтә алсак инде. Телеграмдан тәрҗемә итү. Мин әйтер идем, нишләп мин сорадым сезне научно-популяр форматтамы юкмы дип. Чөнки мин саныйм Википедияны, теге татар икән түгел, менә wikipedia.org, аны шундый ничек дип әйтим инде. Шул телдәге интернетның үсү дәрәҗәсен дип. Менә мәсәлән, анда шул Википедияда экономика буенча икътисад бит инде. Аның буенча мәсәлән мәкаләләр бик аз. Шуңа күрә анда татарча эзли башласам, бер инде контент инде шул татар телендә икътисад буенча аны тиз генә табып булмый. Википедия бит инде дөньяда иң популяр сайт. Әгәр анда булса андай бер менә шул татар телендә икътисад буенча, ул сразу күтәрелер искә таба. Бу әле тагын шуңа да бәйле Яндекс, әгәр анда эзли башласаң, ул бит татарча контентны бөтенләй күтәрмискә. Күрсәтә беренче итеп рус телендә икән. Аны Bing, мен үзем Bing поисковигын кулланам. Менә шунда гына күреп булган. Әгәр менә татарча контент язып, Википедияны, анда күтәрелеп чыга. То есть әйтәсез, Википедияның киләчәге билгесез. Ровики дигәнне хәрәсәтләр шул Wikimedia.ru җитәкчесе китте, кайчан? Июльдәме, үткән елда инде. Һәм керде шул Ровикина. Җитәкче итеп инде. Һәр төрлечә теге продвигать анда реклама җибәрәләр метрода, Мәскәүдә монда. Һәм шунда күптән түгел ясалды татарча раздел бүлеген шул Ровикида. То есть анда әкрен генә шулай гатаба ашаган, ләкин аңлашылмый безнең бит әйтмиләр, булаймы, тегеләйме, билгесез бит. Тыйыламы, тыйылмыймы? Тыйыламы, тыйылмыймы, монда языргамы, язмаскамы. Шулай итеп кеше шундый әленгән подвешенное состояниедә кала инде. Мин аның белән шәхси таныш түгел, ләкин без еш аралашабыз. Devam ite. İşleyiş barаны. Ул хәзер мәкаләләр белән эшләми, ул оештыру эшләре, анда төрле бәйгеләр, анда һәм ничек дип әйтим инде. Глобальрак күрә инде ул миссияны, гомумән Википедияның, анда менә аралаша башка телдәге кешеләр белән анда өлкәләргә бик кермим инде мин. Анда Windows
Тәрҗемә итәгән кулланасың уже. Әйе, урнаштырдым мен. Әйе. Мен күптән түгел генә белдем. Каяда Тацовта кергән идем. Юк, Тацовта. Каяндыр белдем инде мен аны. Каяда бит встроена. Әйе. Хәтта сез бил кулланасыз анда бераз җирдә тәрҗемә итәләр. Әйе, ул мин Яндекста кулланып караган идем татар телен. Ләкин анда начар эшли. Менә аны мәсәлән татарчага әйтеп килисең, я басам, аны кирәшәсең, ул кире я русчага күчә, я нәрсәседер бозыла инде аны. Саклан. Гомумән тәрҗемә сыйфатын сез үзегез өчен ничек? Яндекста тымы? Юк, Windows браузерна. Ну, şey diyeyim yine. Кулланда шундай. Кулланам, юк. Мин баганда кай бер шундый сәйрдә күренгән әйберләр, ләкин бу бәлки күнекмәгәнгәдер. Мәсәлән, анда бар дискер васлыгы, теге нәрсә бу, панель быстрого доступа хәтерләмәдем мин. Аны бик җиңел генә искә төшереп булмый нәрсә икән. Аны күрәсең генә аңлыйсың нәрсә икән. Менә кайда урнашканнан Мәсәлә булышалар барда. Кешегә елеште инде күбрәк рәсемгә кергәннәр укыганчы. Әйе, менә шуның турында уйларга кирәк. Менә алар бергә теге синергия белән эшләгәч, бер алай җиңелрәк кала. Шуның исендә. Шуңа сөйләдем. Менә кайбер идеялар монда яңгырады да инде һәм менә бу безнең әңгәмә безне йомгаклап кую өчен менә шундый сорау, алга таба нишләргә, ничек безгә үстерергә? Приоритетлар, әйе. Мин әйтәм, минем уйлавымча безгә кирәк сүзлек. Но сүзлек дип мин әйтмим монда гади генә сүзлек. Программистлар куллана алырлык Яндекс дәрәҗәсендәге сүзлек. Аның теге API интерфейсы була тиеш анда. Транслейт бар бит, татар транслейт юкмы? Юк, ул бит әйтә профессионал. Профессионал. Һәм аны ясарга кирәк, ул тиз үссен өчен, аны кешеләр җиңел куллансын өчен, аны ачык кодлы ясарга кирәк. Яисә Яндекс шикелле анда бушлай куллану өчен, менә шундый техникадан шул API интерфейс аркылы инде аны Яндекс форматында ясарга кирәк. Яндексның аның бар түләүле тарифы һәм бушлай тарифы. Бушлай тарифтан ничәдер 100 мең тапкыр сарарга була инде шул сүзлектән аена. Тәрҗемә итеп әйтәм. Мәсәлән, ясасаң син анда шул Telegram бот, шул сүзлек белән. Telegram ботка язасың сүзне русча, ул шәмәсән татарча чыгара. Шул Telegram ботны була тоташтырырга шул Яндекс переводчигына тәрҗемәчесенә. Һәм бушлай ул мәсәлән аена 400 мең тапкыр шулай тәрҗемә итә ала. Шунда эшләргә кирәк минем уйлавымча. Чөнки хәзерге вакытта милли мәгарифкә татарча фәннәр укыту кешеләр шаһарларда, авылларда, хәтта авыллар районы үзәке булмаган авылларда сакланган. Чөнки мәсәлән, бар мәсәлән татар район центры үзәге һәм анда бөтен татар халкы булуга карамастан, анда бөтен фәннәр укытыла. Sen Tereşçi'de şulay, Apas'ta, Sabah'da, nesli yıllarda Baltaş поселогунdan da Tatar sınıfları Allah'a şükür dünya kırdı. Hem Ulugay boşalığında. Anda öyle bir şulay yok. Var idi Tatar sınıfları 2010 yıllar başladı. Anara o tradisiyası, imtihanlar Rusya bu sebeple yükka çıktı. Soru yıllarda belki karşı bu tendensiya var. Ben arkadaşlarımın yıllarda şu dersi fener okudu, başarılı sınıflarda işledi. Yoksa ben arkadaşlar oldan arkadaşlar bu kişilerin sınıfneydi, Rusya'ydı. Radyo olardan da Rusya, Tatar sokası elinde kolaydan başlandı. Derslerdekiyle fener okudular. Ama ne aramızda şimdi sınıflar. No Aznakayda aşağıdan da alakayışın Tatar fenler okudu, buğan idi. Zaten de 90% Tatarlar bulgar kıtlı, nabar Rusya. Sen Müslim var, avlular. Anda
Талгат әфәнде, все-таки теге тулайым алганда теге нишлибез алга таба менә сорау бар. Без һәм имгаклауга барабыз. Өз проектларны дәвам итеп. Рәхмәт. Аны аңлашылайын да, ләкин бит безгә уйларга кирәк, без монда инде җыелыш ачтым. Нигездә глобальрак берәнди максат куярга кирәк. Һәм уйларга кирәк, путеводная звезда безгә кирәк, берәнди. Полярная звезда безгә кирәк. Ничек уйлыйсыз, нәрсә эшләргә кирәк? Мәгариф икән, Китаплар күбрәк цифрлаштыру бирде. Юк, әйбәт, китаплар бик кирәк, чөнки менә әйткәнемчә, шул Википедия өчен алар бит чыганак булып тора. Википедия шул китаплардагы белемнәрне алуга шундый әйбәт уңайлы интерфейс санала. Аны теге искусственный интеллект өчен дә, и мондый кешеләр өчен дә аңлашыла. Ләкин безгә бергә белән инде ничек әйтим, проекттар түгел, ләкин безгә бергә ниндидер Максатлар куйыр. Максатлар куярга кирәк. Без бергә ирешә алырлык, безгә булышып. Мин дәвам итәм. Берсәм, сез бит Татарстаннан мәктәпкә алып барасыз. Ничек? Байлы. Нинди сорау? Сез бит Татарстаннан мәктәпкә барасыз. Ну, мен техник яктан наш шул дәресләрне урнаштырып барам, шундый вазифамын. Әгәр дә сез аларны алып барсагыз, менә сез бит физиканы укытасыз, шулай бит? Юк, робототехника укытучы. Работа. Просто Физик 70 уровня. Алашылды. Менә Татарстаннан мәктәп проекты минемчә менә укучылар бер дәресләрне, төрле дәресләрдән алалар. Алар минем менә проектта бирелгән. Минем бар анда торган дәресләр, фантастик. Аерымлашып, команда бөтен төрле елларда Хаҗилардан башлап бүгенге көнгә кадәр дәресләр булган. Чөнки ничек? Ну, бер материал шул дәресләрдән алып була торган. Башка дәресләрдән шулай чыкты. Мин уйлыйм. Так. Менә ясалма интеллект аша бер дус өчен әйтте, шул дәресләрне менә аны ничектер кулланып була, менә фәнни лексиканы танып белү өчен, распознавание өчен. Минем дус өчен шулай әйтте, ләкин нәрсә турында ул әйтте белмим. Менә шунысы да кирәк инде безгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Минем тәкъдимем бар. Безгә менә әйтик, менә без һәм монда утырабыз, 1, 2, 3, 4, бөтенебездә IT өлкәсендә специалистлар, без оештыручылар һәм безгә җитми комьюнити. Мәсәлән, мин беләм, якынча 30 IT өлкәсендә, IT-га якын булган өлкәдә эшләүче кешеләр, кемнең теләге бар, ярдәм итәргә, ләкин алар теге кемдер белә нәрсә эшләргә кирәк икәнен, кемдер белми. Миңа калса, менә безгә реально теге ниндидер бер комьюнити эшләргә кирәк. Шул комьюнитиның ниндидер структурасы булырга тиеш, кемдер теге как лидер должен выступить. И условно, мәсәлән, әйтик, анда ул комьюнити айга берме теге конференция уйыштырып тора, ниндидер созвоннар, ниндидер төп направлениелар билгелебез. Мәсәлән, кемдер Википедия белән шөгыльләнә, кемдер ясалма фәһем буенча шөгыльләнә, кемдер тәрҗемәчегә упор эшли. То есть безнең уже комьюнити эчендә төрле тармаклар килеп чыга. Вот, и мәсәлән, була теге әйтик ниндидер даже стратегия, ниндидер дорожный карта эшләргә шул комьюнити белән. Вот. Но монда мәсьәлә тора инде ул ресурс мәсьәләсе, төп мәсьәлә акча. Теге энтузиазмда без эшли алабыз. Ләкин мәсәлән, интернет дигәндә минем барыбер беренче очракта ул контент килә. Теге ниндидер потребление, чөнки гади кешеләр алар теге интерфейска гына карап тормыйча, контентка. Контентны эшләү өчен теге энтузиазмда ярый без 1-2-3 ай эшләрбез. Ләкин аннары энтузиазм бетә.
мына біздің мектепте оқығанда біз 2 ел бойы жиһан деген проектны эшләдек, ләкин Иә, аннары біз забросили. Негізінен болмай. И шуңа күрә безгә табарга кирәк шундый юллар, ничек біз бу контентны монетизациялап алабыз. Нинди юллар? Ничек рус телендә без аны монетизация эшлибез, ул татар теленә ярамый. То есть монда табарга кирәк икенче юллар. Ага. И хәзер фикеремне бетерәм. Аннары мәсәлән безнең кызыклы проектлар бар, ләкин аларны теге җәмәгатьчелек белеп бетерми. Безгә кирәк ничектер маркетинг реестрны, бәлки бер ресурс эшләргә кирәк. Антонда біз тоже как раз изменять слежкание, что надо перепись провести всех IT-проектов татарча. Енді хотя... Һәр кеше яза, менә шундый проект бар, мен шуны эшләдем. И җыябыз бер биттә, и пожалуйста, керәсең дә карыйсың. То есть Инженерия бер ул. условно, не знаю, да. Шул учебникләрне, шул китаплар җыелып. То есть син кірдің и таптың, мәсәлән, оказывается, онлайн мәктәп татарча бар, ачык университет бар, оказывается, цифрлаш телала. Китаплар, дәресләр бар. Бұл біздің солай бір-бірімізді іздеп йөрүебез сол реклама болмау арқасында нешеп солай кеп шыға. Чөнки пиарга көч бирелми. Мен сразу айтам, біз бұл проектка бір нәрсәдә пиар өчен. Башынса, уже теге убитмен комьюнити дигәндә только инженер бар түгел. Это и логар, и Инфлюенсер, и ниләр, то есть у комьюнити должен прям төрле профильле кешеләрдән торырга. Шул арасында маркетологлар булырга тиеш. Да, кем журналист бар, филолог бар, IT белгечләр, кем ясама фәһем белән генә шөгыльләнә. И теге контент дигез, контент нинди кирәк? Ну вообще заманчив. Аңлый мен аны темасы, менә шул. Китапларга килсәк, мәсәлән, әйткән бит, чит илдәге әсәрләр тәрҗемә ителгән. Бүгенге көндә балага, мәсәлән, беренче ел элек анда Гарри Поттер бөтенсе укыганнар, шундыйрак контент. Бүген тагы нәрсәдер анда тырымта булган нәрсәләр. Ана шулай тәрҗемә итеп, яраклаштырып, аннары үзеннән үзе яңа контент үзе килеп чыга, үзен уйлап чыгарасың. Менә без теге контент буенча руслардан, төркләрдән карасак бик нык отстаем. Һәм аны без Сәйдәш белән инде бик яратабыз дискуссияга кергән башлашырга. И безнең менә шундый фикер килеп чыкты. Нәһә ясама фәһем сервислары бар, алар бик күп. Мәсәлән, шул без мультиклар сферасында да, чтобы догнать, без можем ясама фәһемнең Midjourney-ны кулланып, анда тагын берничә пика дигән мәсәлән бар, мультфильмнар эшли башларга. Бу ансай әйнә, бу бик новаторский шундай бер. Ул үзе дә булай вирус ситә, ләкин аның ничек әйтәм, без аның нәтиҗәсен уңышлылыгын без әйтә алмыйбыз. Безгә әзрәк җирдә приземленнарга әйбер кирәк безгә. Аның өчен сөйләшергә кирәк инфлюенсерлар белән шулар белән. Вот шул комьюнитига барсы да килеп тоташа. Әгәр дә безнең кебек кешеләрне без таба алсак, миңа калса без аны таба алабыз. Чөнки мин генә иң кәмендә 30 кешене беләм шунда. Хәзер һәрберебез бер 30-40 ясак. Шуңа күрә, мне кажется, реально безгә ниндидер теге адымнар эшләргә кирәк. То есть прям прописать. Мәсәлән, мин үзем әзер тулысынча алырга өстемә комьюнитины эшләү якын. Безнең яшьләр форумы ягыннан да ресурсым бар. Яшьләр арасында да кызыксыну бар. Biz sizden turunda yazabız, мәгълүмат беребез тоже с удовольствием. Вот сез инфлюенсер. Рөстәм әфәнде, сез менә безнең алдагы максатлар ничегрәк булырга тиеш? Максатлар. Бер юнәлеш дөрес яңгырады ул. Заманча контент булды. Наста трендта бара. Яшьләр бит алар тренд әйберләрне кызыксыналар. Алар менә күп вакыт үтмичә шул контент татар телендә булса, трендтага, ул яшьләргә ул әйтик ниндер теленең дәрәҗәсе күтәрелә. Теге менә бүген көндә балалар арасында ул татарча ниндер әкиятләр анда китаплар булса, тагы нәрсәләр, менә шул Гарри Поттер аянна. Мисал итәрем, минем малай укый, әйтә,
орыс малай бар, ол говорит, қазір слово пацан, 4-ші класс, слово пацанына қарап, білмеймін енді балалар табай енді, да? Қарап, говорит, орыс малай пиялай жерлап ансыпты жерден чулка. Онда болды бір айтық метод айтық. Шыл пияла жері нендір татар тілін орыслар болса арасында болса да қызықсындыру ұяндырды. Шындай, ну айтық, бәлкім бұл тіркім, ну айтық, алар өзлері де яшьләр бит болачак. Теге тырынларны белә торган, алар шул подхватывать итеп комьюнити аларны, ну айтық, яшьләр өчен татар тілендә нендер, ну альтернатива булмый инде. Хәтта доступ шул контентта татар телендә булса, ул инде ну шул на интерфейс телеграмма, я. Ул бит көн сайын кулланасың, шул истәп Анар үзләренең мемнары китә, Кстати, на мемлар ул бик кызыкай бер, ул теге нендер шутка гына булган, но мем ясар өчен син беренчедән тырын белергә тиеш, икенчедән иҗади кеше булырга тиеш, өченчедән юмор сен яхшы булырга тиеш. Хәтта татар телендә мемлар ясау үзе шунда, ну алдынгы әйтик адым. Монда шундай классик, шундай караш монда ярамый. Китаплар язу кирәк инде, ләкин хәзер инде замана шундай, китап язып кына кул булмый аны ятыр заман шулай. Ул китап язу безнең балаларыбызга, аныкларыбызга, аларга аларга булышачак, ләкин безгә аны яндырып җибәрер өчен шундай мемный, шундай әйберләр ясарга кирәк безгә. Ну, я менә пыяла бит татар телен дәрәҗәсен күтәрде. Рус арасында түгел, гомумән. Дөньяда шазам мәсьәләләрдә. Миңа күрә шундай әйберләрне, мәсәлән, табырга менә шул өлкәдә булган специалистларны кем шул трендларны итә белә. Алгоритмларны аңлап, яңа трендларны итер. Алайса, тема алабыз. Рәхмәт.